Курдаш радиоға тәқдим итә. Салават нисә яшендә, сақырабыз қартын яшендә. Хайырлы сағаттар республика. Кояшка иң нык янган алып барусылар тегесәү тапшыруын башлай. Ни өчен без кояшка иң нык янабыз? Чөнки без генә урамда төшерәбез. Безнең тапшыруды карау юл ситендәге теге тирәк мамагын яндыруга тең. Бер башлаһаң туктап булмай. Тик безнең тапшыруды карау янгын хәвефен арттырмай. Гомумән бу көндәрдә карасынга көнләшәһең. Чөнки уның һәр вакыт аркаһын вентилятор йилләтә. Көстәре сәскә аткан яшьтәге ир-егетләр тапшыруды башлай. Рәхим итегез безгә. Эх, егетләр, сираттагы 5 аднаһыла күз асып йомгансы үттеләр китте. Нинди тизлек менән үтте ул? Эш хакы беткән тизлек менән. Өфөләге көн торышы үзгәргән етезлек менән үтте ул. Шулай дип әйтергә була. Чөнки баладна башында бездә һава торышы аптыратты. Без борсак явып, менә адна адагы иһә байрамдар менән, фестивальләр менән кыландырды. Һәм йылы кояшы менән әлбәттә. Йыллы гөләшүсе тапшыруыбызды башлап, яңалыктар менән таныштырды башлайбыз. Видео яңалык менән рәхим итеп карагыз, Октябрьский калаһында асфальт көн уртаһында уелып төшә башлаган. Бу хәлдә граждандар видеога төшереп социаль сетьләргә калгандар. Унан күренүенсә, асфальттагы уйпаттан эте баусага. Касандыр теге Өфөлә шулай ер уелып лада төшеп киткән бит ер астына. Шул Октябрьскийда килеп сыкмаган. Юк, ул сакта Филүс Башкортостандагы беренче метро юлы алынган булыр ине. Өфө Октябрьский арасында. Мөһим яңалык дип әйтәйек. Күп кешеләр арасында ыгы-зыгы тудырган бәхәсле һорау мәсьәләне хәл итәргә теләйдәр. Ягъни Россиядә азык-түлекте тапаудан баш тартырга теләйдәр. Кулланучылар хукугын күзәтү хезмәте санкциялар исемлегенә эләккән товарды бульдозер менән тапалмаска, файдалырак юнәлештә кулланырга тәкъдим итә. Мәсәлән, бия ягулык yetiştirергә. Ягулык. Бия ягулык. Мәсәлән, мин Башнет заправкалау станциясына киләм дә, онда йөргән хезмәткәргә. Миңа зинһар өчен 95-нче пармезан дип әйтәсәкмен. Булма, миңа тулы бак хамон. Яхшырак яңгы. Хамон. Тулы бак хамон түгел, һинең генә аксаң ул ярты бак Төркия помидорына йетмәс ине. Ярты бак Төркия помидорлары. Атаклы санкцияга эләккән азык-түлекте тапамай нисек кулланырга мөмкин? Студентларга ашатырга. Унда файдалырак нәмә юк. Кыскаһы тапатмаска, бу бит инде күптән яйга халынырга тиешле әйбер. Мәсәлән, авылда картоф кабыгында ташытмыйлар, малга ашаталар. Малга ашатыгыз. Я булмаһа юлларга капларга. Юлларга капларга? Мәсәлән, менә Риганан шпрот банкалары бит безгә хәзер шулай санкцияларга эләккән. Юлларга каплагыз да куйыгыз. Сокырдарда ямауга. Асфальттан һуң безнең бит башка өмет калмаган, нимә алырга белмәйбез. Бульдозердан тапаткансы Газизгә ашатыгыз, бәлки үсер. Һәм сираттагы яңалык тыңлагыз. Бунда инде тыңлаганда барыгын да күз алдына килтерергә кәңәш итәбез. Үзенә күрә өстә формат булган вакыйгаларга тулган сасумы. Менә Тыва республикаһында һунарсы аюның телен тешләп, унан кытылган. Бернисә ир-ат мышы мөгезләрен йырга дип тайгага киткән. Айрылгандар һәм мәкалгә тугры калып, айрылгандарның береһендә аю ашамак булган, һөҗүм иткән. Тайыштабан ирде тешләргә самалаганда, һунарсы уның үзен тешләгән һәм нисектер телен электреп алуга өлгәшкән. Аю әйләнеп каскан, ир иһә табибларга мөрәҗәгать иткән. Ни өчен каскан? Чөнки бундай йылы мөнәсәбәт беренче очрашудан гына булмай. Кәнтегәндә өч тапкыр күрешергә кирәк. Французлар мәсәлән уга барып итәрсен мәсәлән.
Телгә барып бетерсен, өс тапкыр күрешәләр. Бұл әрет болып сыққан. Мына мені шундай һорау бурса әле. Нигә был тугай егеттәре тайга төпкөлөнә сыгып киткәс, айрылышырга, таралышырга булгандар. Таткаһы, хәзер урманда аюга тап булһагыз, нимә эшләргә беләһегез? Бал сыгараһыгыз, аю балды ялай башлаһа, телен эшләйһегез. Француз убу бүләк итәһегез. Шунда ук касасак. Ә безнең бүгенге кунагыбызды авыр газы аюдары 1 километрдан урап йөргән. Сөнки яңылыш кына колагына батудан курыккан. Безнең якташыбыз Башкортстанның яшь һәләтле йырсыһы Рушана Валиева. Әлегә вакытка тиклем кемдер безне аркаһы менән әйләнеп караган булса, хәзер инде һич шиккә бетәһелә әйләнеп ултыргандыр телевизорга карый. Каршы алыгыз. Төймәгезгә басырга теләһәгез, телевизорыгызның тавышын аса торган төймәгә ныграк басыгыз. 3 тапкыр. Әгәр дә Өфө урамдарында эшләп әле кызды осратһагыз, ул Рушана Валиева. Ягер Сәлам. Сәлам. Әйдә, рәхмәт. Рәхмәт. Сәлам, Рушана. Сәлам. Опа. Рушана. Һине телевизордан гына күрә торгайны. Тормышта һин бигрәк матурмын икән. Рәхмәт инде. Һәм тыйнатҡан. Мин уңайһыҙ тоймаһын өсөн үҙеңде танышып китәйек. Мына таныш был Филюс, беҙҙең тапшырыуҙың Александр Градский. Был Ямил, ул беҙҙең Дмитрий Нагиев урынына. Һәм Ғәзиз. Ул Сергей Шнуров әйткән. Әйткәндәй, Шнуров менән һин яҡын аралашаһың, Рушана. Беҙҙе шул һорау ҡыҙыҡһындыра. Ул сәхнәләге кеүек ябай тормошта ла, ғәҙәти тормошта ла шулай әрһеҙме? Үгенәме? Уҫал. Маҡтанып әйтмәйем, тик уйлайым, бәлки минең ауыҙымда ул ояуҙадыр кенә. Мин бер алама һүҙ унан ишетмәнем. Белмәйем. Бәлки уның сәхнә имиджы гына. Әйе, ул бик асыҡ, бик ябай кеше, һәм шул ваҡытта ла ул ҡыҙыҡлы, юморлы. Ә Дмитрий Нагиев ниндәйерәк кеше? Дмитрий Нагиев, мин уның менән әҙерәк кенә һөйләштем. Сәхнәләге? Әйе. Съемки шулай. Телевизорда ниндәй тормошта ла шундай дип уйлап ҡараһаң. Юҡ, ниңә ана бит Рушана үҙе һуң телевизорда икенсе төрлө. Беҙҙең янда ултырғайны, бөтөнләй тыйнаҡҡа әйләнде. Бөтә эстрада инделәр киренсә булды, улар тормошта, уҫал, бүгенәләр. Сәхнәлә матур гына фәрештәләр кеүек. Юҡ, мин Рушана телевизорда нисек күрҙем ул, әле бына үҙ күҙемән күрәм, шундай нәзәкәтле, ябай. Һәм беҙ ҡиәфәтендә бер үҙенсәлеккә иғтибар иттек, күптән инде иғтибар иттек. Һин эшләпәләр кейергә яратаһың. Әйе, Әллә Гөлфиә апай Юнысованан ҡайҙан килде был һинең стилеңә? Был сәхнәгә сығыр алдынан гына шундай уй килдеме, шәпә менән сығырға? Әллә ғәҙәти тормошта ла һин быға тиклем шәпә кейәйнеңме? Тормошта ла бер мәртәбә магазинда күрдем дә, бу матур. Әйе, кейеп ҡарадым да, все. Бөтә ғүмергә инде. Нисә шәпәң бар һинең? Так, икәү генә, әйе.
алмашынып торалар. Мин моногамный кеше. Бер эшләпәгә бер итсәң, тулган сыйыр итә. Әйтергә кирәк, һиңа сынапта килешә. Рәхмәт. Әле без һине Етегыз фонтаны янынан ултыртып алдык. Һинең был Өфөләге иң яраткан урыныңмы? Опера һәм балет театрда Етегыз фонтаны минем иң яраткан урындарым. Димәк, Башкортстанга кайтсаң, Өфөгә килһәң, мотлак шул урынга бармайса куймай. Әйе, шулай. Мен Газизның да яраткан урыны ул, шунда барып кызлар эзлек. Шуңа артык йөрмә. Әзне кармагына эләгеп куйган ихтимал. Башкортстанга еш кайтырга туры килә Маруша. Каникулларда кайтам һәм мына концертларга. Һәм был телепроектта катнашкандан соң шундый сакырулар күбәйдеме? Әйе, бик Сыгыштар арттымы? Мин бик шатмын, сөнки минем ата-әсәй менән булырга Мөмкинлек күбрәк. Әйе. Менә әлеге вакытта һин Евразия йөрәге фестиваленә кайтканһың. Әмма ошол вакытта без беләбез. Һинең сессия бара Мәскәүдә. Понедельникта башлана мына 5 экзамен бирәм рәттән. Һәм белмәйм, нисек була ул. Әзерләнеп өлгереп буламы? Бик кыен. Әмма өлгерәп тинде. Өлгермәйм дирәк. Бәлки ярдәм итәргә. Бәлки, белмәйм. Менә Голоста катнашканда, шулай ук менә ошондайрак фестивальдәрдә катнашканда, һинең уку йортында ниндидер ташламалар юк. Икенче төрле карай башланырмы һиңа? Ну, әдерәк кенә бар. Әмма барыбер дә һиңа Павлашка юк инде. Юк, Павлашка түгел, ниндидер авторитет әдерәк кенә бар. Өстәлде. Барыбер укырга инде кирәк. Экзаменнар. Бик үзенчәлекле уку йортында һәм юнәлештә белем алган кызларга хас түгел ул гомумән. Математик менән кызыккан ул. Кызлар күпме һездә? Малайда күбрәк, бит кызлар да бар. Кайдан килеп чыкты инде ул математикага ынтылу? Балалар баксасына йөргән сакта мин урамда тургайларды хонорга бик яраттым. Шуннан башланды. Рушана, менә гадәттә балалар ата-әсәләренә охшайдыр. Һин математиканы да яхшы үзләштергәнһең, һәм матур итеп остайтып йырлайһың да. Һинең гаиләңдә математиклар һәм йөрүчеләр бармы? Минем атайым физик факультетін тамамлаган һәм минем атайым озын көйләр яраткан. Атайым йырлай, гитарала, баянда уйнай. Минем агаем Артур ул да йырлай һәм аранжировкалар яда бик сыйфатлы аранжировкалар. Ул миңа зур ярдәм итә музыка. Мәскәүдә булган йозлар бармы? Юк. Мәскәүдә метро бар. Әйе, метрода гына йөрим. Метроны нык яратаһың, чөнки Инстаграмда метроның фотографиялары. Әйе, ниндидер атмосфера бар. Бәлки час пик сәгатендә яратмай. Рушана, һин башкорт телендә дә йырлайсың? Әйе, әлбәттә йырлайм, чөнки мин башкорт йырларын тыңлап үстем. Яраткан йырларың бармы? Уралым. Йырлай да ала. Ой. Әле йырлай алаң? Инструмент ханг кирәк. Ханг һәм гитара. Ну, Идрис Газиев, Фарида Кудашева, ул безнең райондан сыккан. Һәм бuna хангка килгәндә, кайдан таптың булган? Кайдан килеп чыкты ул һинең? Ханг? Безгә ят уен коралы бит инде. Әйе, бу кызыклы музыкаль инструмент менән мине Женя исемле егет танышты. Ул миңа Инстаграмда язды. Һинең тавышыңды бик яратам. Менә әйдә бергәләшеп иҗат итәбез. Һәм шул вакыттан без бергәләшеп ул хангта уйнай, мин гитара һәм тавышым белән. Миңа лә тамашачылар әйтәләр, минең тавышым хангка туры килә. Әгәр дә һиңә Газиз Курай тутып килһә, димәк, һин Газиз менән дә йырлаясың. Можно попробовать. Газиз түгел, башка утта курайсы булһа, бәлки йырлар иде. Шундый да яңа юнәлеш безнең өчен, Россия өчен дигәк тә була. Инде үзәүне Казан дип уйлыйм, әйләндереп калгандар да булалар. Баксаң, махсус музыканы карап. Һин Бузовның йырын башкардың. Ниңә уның йырын Хайланың дип һиңә берәү дә килеп ораманы? Юк, иң Мин түгел. Иң мөһиме Бузова үзе шылтыратмады.
Ул шул таратманы тик Инстаграмда миңа язды. Рахмәт һиңә, Рушана, мына минең йырдым шулай матур итеп Йырлаганыңыз. Әйе. Кем менен һиңа ул йырды? Һин үзең һәйдәме? Мин үзем түгел, Шнуров. Мен дөресен әйтәм, мына Бүсел идея. Бузованың башкарган йырын буга тикрем ишеткәнем юк ине. Миңа егеттер генә әйтте. Һәм Бузовага нисек йырларга кирәклеген өйрәтте дип әйтергә кирәк Рушан. Асылапта күптәр Рушана йырлагандан һуң гына был йырды танып белә башлады дип әйтергә кирәк. Яшерен батыр түгел, мин яшәгән йорт бергәндә бер зур гына сауда йорты бар. Кисә генә 2 машинала һин башкарган шул йырды яңгыратып килеп туктаналар. Бuna нисек популяр дип Рушанда. Бит тагыл игътибар иткән, эшләпәнән башка игътибар иткән бер үзенчәлегең бар һинең, тыйнаклыгың. Ямил әйтеп куйгайны, кешегә утырганда. Башкортстаннан чыккан күп кенә артистлар тыйнак була диләр. Һин килешәңме белән? Инде бар мондай хис, тыйнак, скромность. Бар. Һин көрәшәңме уның белән, әллә ул һиңа ярдәм итәме? Әдерәк кенә ярдәм итә. Кайһы вакытта әрһез булырга кирәк бит. Кайһы вакытта Шоу бизнеста бигрәк тә. Әйе, бигрәк тә. Тыйнаклык менән бергә ул бит ихласлык аклана кешеләр. Бәлки шугалар да ул һиңа ярдәм итәләр. Әйе, шулайдыр. Мин нисек бар шулай. Искусственно не могу. Шнур кеүек инде ул. Әллә тормыштала шулай. Нисегрәк булды бuna шуны аңлау? Сәхнәләр торып, дүрт кеше һиңа әйләнгән. Шок. Рушана алдан уйлагайныңмы, әгәрдән мәсәлән һиңа барыла әйлән, мин Шнуровта һайлаясам дип. Юк. Жюри исемдәрен белгәс, составын күргәс, мин белмәдем кемгә барарга, чөнки Баста, Лорак, Меладзе, Шнуров бу стильдәрдә Силәрдә эшләмәй. миңа һәм сәхнәлә Хәл иттең инде. әйе. Бuna ниндәй артист булса, устазлар арасында кап шуга бар. Кем булырын теләринең? Ул инде Пелагея. Юк, Земфира, тик мин беләм, Земфира бармай. Голоска бармай. Голоска точно. Ниндәйдер ТВ шоуга. Ул ябык кеше һәм Земфира менән эшләргә теләринем. Чөнки мин уның иҗадын яратам. Шулай. Тик уның менән эш кыен дип мин уйлайм. Ул бит бик требовательный кеше, перфекционист. Талапсан. Земфира һиңа шылтыратманымы? Юк. Минеңсә Земфира бөтенләй берәүгә шылтырата. Юктыр. Минеңсә уга шылтыраталар. Ниндидер тәкъдимдәр бармы? Рушанан булдымы? Blackstarга сакырмайдырмы? Юк, Blackstar. Я булмаһа Игорь Крутой үзенең командасына сакырмай. Бер-ике тәкъдим булгайны. Кемдә? Тик Каска артист плакала йыр бар бит. Шул артистның продюсеры Киевка сакырдылар. Тик Киевка күсеп китәргә Контракт буенча һин Киевка күсәргә дисең. Тик мин башкорт кызы, мин Мәскәүдә укыйм. Сессия. Мин сессия. Мин авырга атай әсәрләр көтә. Әйе, булар монда. Юк, Дөрес эшләгән, дөрес. Миңа продюсер кирәкми дип уйлайм. Чөнки мин әле укыйм. Һәм контрактта миңа охшамаган пунктлар бар. Йырсы булган, әле математик булган. Мин икесен дә яратам. Йырлай, хана йырлайм. Шулай инде яшәйм. Карарбыз әле. Имтиханды 5-кә тапшырга йырлай, 2 булга илай. Илай йырлайм. Әйе. Әллә илап алаһа, әллә хана бала. Уралымды. Рушана, һин йырлаудан башка тагы инструментларда оста уйнайсың. Әйе, гитарала уйнайм, әдерәк кенә фортепиано һәм скрипкала. Нигә һин скрипкала уйнаган бер күрмәдек, мәсәлән, голоста. Мәскәүгә күчкәс, миндә скрипка булманы, ул Тобазада калды. Һәм инструмент бәләкәй миңа хәзер оныттым әдерәк кенә ничек уйнарга. Рушана, без һәрбер кунакка ханалар әзерләйбез. Голоста да ханалар кебек ул. Без һиңа әйләнеп карап утырырбыз, дөрес яуап кайтарга.
Біз һинең өсөн 5 һорау әзерләндек. Шул һәрбер һорауга 5 секунд эчендә җавап кайтарырга кирәк. Кайгырма. Бunda һиңа беренче канал түгел. Әйе. Бunda шок булуы мөмкин түгел, чөнки һораулар еңел генә. Башыңа нимә килә? Шуны әйтәһең. Әлеге һорау миннән булыр. Математикала һинең өсөн иң катмарлы, иң авыр бирелгән өс тема. 5 секунд вакыт китте. Җавап бир. Бер. Дифференциальное уравнение. 4. Функциональный анализ. Линейная алгебра. Молодец. Һәр тагыла бер һорау ул фильмдәргә бәйле. Яратам мәйтәм фильм. Әйе, яратам, бик яратам. Һине илата алган өс кинофильм, кинотасма. Так. Бер. La La Land. 2. Зеркало Тарковского. Һәм Хатико. Хатико, да. Аллаһын так кеше караганда илаймы ни ул? А? Мин иламагайным. La La Land? Онда иларлык булуын. La La Land? Әйе. Элесе. Шунау сцена. Минеңсә Вообще. иларлык түгел. Уф, мөхәббәт бит, всё. Бетте. Газин менән Ямил гомумән Титаник караганда гына илай һәм Хатико караганда. Еңмеш караганда илай. Айнур Аскаровның. Һәм үзебезнең Сабит фильмдары Әйе. буш турында. Белеп үтсә, һин Мәскәүдә укыйһың, Мәскәүдә күп йөрөйһең, чөнки метрола еш кына фотография чыган дигән бит инде. Бuna Мәскәүдә һиңә охшамаган, иң охшамаган өс урын. 1, 2, Метро Киевская, час пик сәгатендә. 5. Мөгаен Всё. Өс. Яхшы. Хәзер инде безнең республикага әйләнеп кайтканда, республикабызның иң матур өс урыны. 1, Толбазы. 2, Салават Юлаев Өс. пещера 4, һәм Зилим 5. елгасы. Сынап тамам. Бәхәсләшәлек түгел. Һәр береһендә булырга тәкъдим итәбез. Бәлки онда Рушаны устатыр беден кебек. Һәм һуңгы һорау калды һиңа. Дмитрий Нагиевты тормышта күргәндә Башка килгән өс сүз. өс һүз. Лысина, очки. 2, Какой классный. 4, 5. Филис турында булды түгел. Ул көдлеккә бүген генә килгән. Мөгаен бездә күргәндә лә был өс һүз. Без өс һүзгә кагылалар инде. Ошаны без һине тәгаен урынга алып барып yetkirib киләбез. Рәхмәт. Кеше күп әлбиттә, әмма ошо кеше һине карарга, һинең тавышыңды тыңларга килгәндер дип ышанабыз. Кала Советы майданы, Евразия йөрәге һәм онда Рушаны сыгыш яһасак, кемдер Өфөлә, кемдер Өфөгә килә, рәхим итегез, карагыз һәм хакланыгыз. Әйткәндәй, тапшыру адагында бездә лә күрергә мөмкин буласак. Хөрмәтле тамашачылар, бүген бездә кунакта акыллы, аннан да бигрәк моңлы Hello кыз голос проектына катнашучысы Авыргазы Хандуасы Рушана Вәлиева булды. Рушана, һиңа зур рәхмәт. Кәле рәхмәт. Һине алда эшләпәбез дисә. Стопкар. Рушана, һин булай да халыуһың, матурһың. Әмма шулай да был бүләкте без һиңа тапшырырга тиешбез. Башкортстандың Кортсулык һәм эпитерапия үзәгеннән һиңа бал нигезендә эшләнгән косметика. Рәхмәт зур. Бал корты кебек уңганһың, тырышсың һәм матур булып хаклан шулай. Рәхмәт. Һәм һине әллән-әллә көтеп калабыз үзебездә. Әйе, Башкортстанга яшарак кайт, үз йыр-моңдарың менән безнең халыкты, гомумән Мәскәү халкын яшарак куандырып тор. Ә хәзер һиңа тура юл бына ул. Әйе. Евразия йөрәге сәхнәһе. Тыкырык юк әлбиттә, әмма шулай да. Без һине кулда гына күтәреп төшерәбез. Евразия йөрәгенең йөрәгендә сыгыш яһасак, Рушана Вәлиева. Ә без һинең менән киләһе атнала Зәңгәр экраннар аша осрашырбыз бүгенгә. Һау булыгыз. Рушага. На сцене финалистка популярного телешоу на Первом канале «Шоу Голос». Наша землячка Рушана Валиева. Сабабы вакыт артыннан куркып
Яшәүҙең мәғнәһе шунда. Эй, был ваҡытты ҡайҙан табырға, уны көтөргә юҡтыр ара. Ваҡыт артынан мин дә сабам, алға таба, алға таба. Эй, был ваҡытты ҡайҙан табырға, уны көтөргә юҡтыр ара. Ваҡыт артынан мин дә сабам, алға таба, алға таба. Ваҡыт артынан мин дә сабам, алға таба, алға таба. Рәхмәт, Уфа. Рушана Валиева.